Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе бар бит, без беләбез. Мөхәммәд алейһиссәлам хадисе бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Менә бу хадис шәрифтә әйтте. Әйе. Менә без бүген бит дуа кылабыз бит. Дуа кылабыз. Менә безнең дуабызга җавап юк. Күп кеше интегә. Дуага җавап юк. Нигә? Дуага җавап юк, хәзрәт ди. Әйе, дуа кылабыз. Хәтта изге җирдә, Мәккә җирендә дуа кыла. Дуа кыла. Дөньядагы барган вахшәткә, дөньядагы булган гаделсезлекләргә, Куддус Иерусалимдагы Әл-Акса мәчете тирәсендә булган вахшәтләргә туктасын дип дуа кыла мөселман халкы. Изге Мәккә шәһәрендә, башка җирләрдә. Жер өстендә гаделсезлекләр бетсен дип, тукталсын яузлыклар дип дуа кыла, әмма ләкин дуага җавап юк. Ни өчен? Сәбәбе бар. Дуага җавап булмауның сәбәбе бар. Сәбәбе үзебездә. Аллаһ Тәгалә түгел. Аллаһ Тәгалә ишетә, ул чукрак түгел. Әс-Самир ишетәм, Әбасир күрүче, күрәм ди. Аллаһ бөтен күреп тора. Әр-Рақиб җиде кат күстенә күзәтеп тора. Бер нәрсәдә Аллаһ Тәгаләнең ихтиярыннан читкә игътибарсыз калмый. Бөтен нәрсәне Аллаһ күзәтеп тора. Без бүген Коръән сүннәттән тайпылдык, аны ташладык дөресләге. Җиңү көтәбез. Ярдәм өмет итәбез Аллаһ Тәгаләдән. Дөньяның үзгәрүен, яхшыруын сабый бала кебек. Бер сабый бала, бер катлы. Когда син дөньяның үзгәрүен көтәсең, хәлеңнең яхшы якка үзгәрүен, когда син Коръәнне, сүннәтне ташладың, син аның белән яшәмисең, тотып та карамыйсың. Әйе. Хәтта син шушы харам эшкә чирканмыйсың да. Харам эшкә чирканмыйсың да. Күңелеңдә әрнеми. Риза булдың бүтән кабахат эшләргә, Аллаһ Тәгалә разый булмаган, Аллаһдан ачулана торган эшләргә син риза булдың. Сиңа ничек син көтәсең? Аллаһ Тәгалә ярдәм үзеңә. Әйтегез әле. Ничек син ярдәм көтәсең? Менә Аллаһ Тәгаләнең Коръәндә аяты бар. Аузу биллаһи минәш шәйтанир. Я айюхаллазин аману ин тансуруллаһ янсурум ва юсаббит aqdamakum. Ey müminlər, əgər Allah dinə siz yardım qılsanız, Allah sizə əlbəttə yardım edəcəkdir. Yəni, nıq biriktir ayaqlarınızı dində. Qaya yardım, şuşum yardım. Allah Teala'ya aşılındıra turgan əşəkki şuşu qəbəxət, buna qəmələrə çömüb, başımız ayağına bitdik. İyad düşüncələri, insaf, vicdan, əxlaq, iman düşüncələri, Күңелдән вообще бөтенләйгә чыгып бетте. Нинди ярдәм? Аллаһ Тәгаләнең ишесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Кайчан сез ди әмри бил мәгъруфны, анил нахи мөнкәр. Ягъни күргән бузыклыкны тыймасагыз ди, кулыгыз белән, телегез белән. Күргән бузыклыкны тыймасагыз ди, Аллаһ Тәгалә ишетә. Сез Парисай мәсәгез, изгелеккә үндәмәсәгез кешегезне. Ул чагында Аллаһ Тәгалә сезнең дуаларыгызга җавап бирмәс диде. Җавап бирмичәк димәк. Нәрсә өчен җавап бирми? Раббыбыз. Шушы әмри бил мәгъруф, ягъни күргән явызлыкны тыймаган аркасында. Кешеләрне яхшылыкка чакырмаган аркасында. Дуа кыларсыз, дуагызга җавап булмас ди, юк ди. Менә бүген дуага җавап юк. Дуага җавап булмауның бүген сәбәбе сәле үзебездә. Әйе. Һәм бу хадисның әл-дәвамы бар. Аллаһ Тәгалә сезне каты газап белән газап кылачак ди. Аллаһ Тәгалә сезне каты газап белән газап кылачак. Менә димәк, бөтенесе үзебездән тора, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин. Чыгу юлында, котылу юлында ул фақат үзебездән. Әйе. Үзебездән. Әгәр дә без үзебез Аллаһ Тәгалә разый булырдай итеп яшәсәк, Аллаһның кушканын үтәсәк, тыйганнан тыелсак, Коръән белән гамәл кылсак, намаз укысак, кешеләрне явызлыктан изелеккә чакырсак, Аллаһ Тәгалә тиз арада безгә үзе ярдәм бирә.
Allah Teala'nın vəqdəsi haq. Allah Teala bir vaqtda kişiyə xiyonət etmey, bizning kibik. Biz ko'pmi xiyonət etamiz. Allah Teala'ga, onun isisine, onun Kur'an'ına, onun sünnetine xiyonət etamiz. Gün sayın. Mana şuna görə Allah Teala'nın xiyonət etmey sözünə. Amma lakin onun uslovisi var Allah Teala'nın. Şartları var. Yenguning de hem turmuşumuzun özgərüyündə onun şartı uslovisi var. Mana şu uslovisi şol Allah Teala'nın yoluna qaytu. Tövbe etip, düzelip, okunip hatalar için. Hatalar bizim moyundan tugul. Dengiz kumun şehadır. Kökке aşkan hatalar. Biz bit alay yaşamayız. Bizde benim hatam yoktu. Yaşar başlasana. Benim günahım yoktu ki bera huzu billah estağfurullah. Timsam o uzun Allah bilen tigiz kıldı. Şirik kıldı diyorsunuz. Çünkü günahsız bir Allah Teala'na. Kimde kim etti ki benim günahım yoktu. O uzun bilmezden şu slavisni söz bilen şirik kıldı. Şirik kattı. Şirik kattın ikensin. Allah şirkin keşirmeyi. Tövbesiz çıksan bu dünyadan. Ben cehenneme kişi. Biz bari birlikte etiyiz. Şu muhterem cemaat-i müslimin. Şu nasihattan bizge şu ders bir uruk bulsaydı bizge. Söyleyip, tövbe etip, göz yaşlarımızdan yılap, okunup, hatalarımız için Allah Teala'ya qaytırga bu sebep olsaydı bu benim yazmam can açısı bilen benim anlasınlar, bilsinler için söyledim. Kişiler utka kirmesin deyip, şuşlar yarım yalangach yürüp oramda utka kurup bidol. Ne bu tenler, açılgan tenler. Şit yatlar kurgen, gözler düşken. Bunlar bir utta yanaşak bular. Utta yanaşak bular.